Бүгін мәктепләрдә татар халқы тарихын өйрәтүче дәрес юк. Милләтебезнең үткәне бары тик Россия тарихы кысаларында гына укытыла. Ни өчен Татарстан тарихы дәресләре үзләре тарихка әйләнде? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Сезнең алда төймәләр урнашкан. Килешмәсәгез кызылга, килешсәгез яшелгә, ок инде ул безнең нейтралитет билгесе. Марат әфәнде, ни өчен Татарстан тарихы һәм татар халкы тарихын өйрәтүче дәресләр юк икән бүген? Чөнки безнең Россиядагы мәгъриф системасында булган таләпләр, якын көйләр үзгәрде. Хәзер тегелеке безнең милли региональ компонент дигән нәрсә бетте. Хәзер бары тик федераль компонент һәм мәктәп компоненты гына калды. Югыйсә инде бөтен мөмкинлекләр бар, менә дәреслекләр бар, хәтта алар бөтенсе дә интернетта урнашкан, программалар һәм башкалар. Ә менә аерым дәрес булмагач, монда бик зур проблема килеп чыга, чөнки безнең бүген мәктәптә хөкем сөрә ЕГЭ. ЕГЭне карасагыз, тарих буенча анда татар тарихы гына түгел, регион тарихы гына түгел, анда дөнья тарихы да юк. Шуңа күрә хәзер бөтен укытучылар ЕГЭгә әзерлибез дип шуңар игътибарны юнәлтәләр. Ә инде әлбәттә бүгенге көндә татар тарихын бары тик энтузиастлар гына укыта, кызыккан укытучылар, мәктәп директорлары, әгәрләр кызыгалар икән, шул очракта гына була. Тагын икенче юлы бар, әгәр дә инде ата-аналар, мәктәпләрнең учредительләре безнең балаларга, безнең мәктәпкә җирле тарих, татар тарихы, татар теле кирәк икән дип әйтсәләр, аларның тулы хокуклары бар. Менә бу фәннәргә, бу юнәлешләргә мәктәп компонентыннан сәгатьләрне бирергә. Кызганычка каршы, мин әле белмим, безнең Татарстанда бер мәктәп бар микән, бу безнең татар тарихына үзенең сәгатьләрен биргән. Димәк, ата-аналарның да активлыгы сорала монда. Яхан, ничек уйлыйсыз, балаларга шуннан да татар тарихын, Татарстан тарихын укыту ата-аналар җилкәсенә төшә дигән сүзме бу бүгенге көндә? Татар тарихын укыту ата-ананың җилкәсенә төшә алмый, дөресен генә әйткәндә инде. Бүгенге ситуациядә шулай булып чыга түгелме соң? Әйе, ситуациясы шулай. Әмма ләкин ата-ананың бит инде балага тарих укытып утырудан, анда өйдә шигырь өйрәтеп утырудан тыш башка хәзер башка эшләре дә күп. Шуңа күрә ата-анага анда өйгә кайтып, әле көндәлек эшләрне эшләп, икенче көнне эшкә чыгып чабарга кирәк. Кайтып ипотека түләргә кирәк. Әле өйдә тарихны укытып утырырга беренчедән ата-ана ул укытучы түгел, аның компетенциясе юк. Ата-ана бит инде ул дипломированный педагог түгел. Ул аны ничек итеп, кайдан башлап, каян дәвам итеп, каян тәмамларга да белми. Әлбәттә, моның турында сүз бармый. Монда бары тик ата-аналардан ихтияҗ буларга кирәк. Алар әйтергә тиеш, безнең балага татар тарихы, минем балага татар тарихы кирәк. Шундый таләп куарга тиеш. Әлбәттә, инде мондый таләп булгач, мәктәп һәм укытучылар ул таләпкә җавап бирергә тиешләр профессиональ дәрәҗәдә. Менә шундый таләп җитми әле бүгенге. Ләкин таләп булып та әле алга китеш булыр микән? Аның кирәклеген әле аңламыйлар да. Алар тарихның кирәклеген аңлыйлар, әмма ләкин укытмыйлармы, укытмыйлар. Димәк, укыта алмыйлар. Алар төшенмиләр. Күп кенә ата без менә төшенәбез. Анда кешеләр бик аз. Кайчаннан башланды әлеге проблема? Элек мин хәтерлимез, мәктәптә укыганда Татарстан тарихы дигән аерым безнең дәреслекләрдә бар иде, һәм дәрестә керә иде аерым, расписаниедә бар иде. Законнан пункт төшереп калдырыла 2014 елдамы? Юк, иртәрәк 7нче елларда башлана ул. Әйе, шундый законның пункты бар иде. Белем бирүнең федераль стандартлары барлыкка килә. Югыйсә ул стандартта язылган һәрбер бала җирле тарихны белергә тиеш, үз халкының гырыф-гадәтләрен, милли бәйрәмнәрен һәм башкаларны белергә тиеш. Ә менә ничек белергә тиеш шуларны сәгатьләр булмагач, менә анысы бик зур проблема. Илнур әфәнде, бу бетерелә дигән сүзме? Монда бит инде шул ук, мәсәлән, әгәр дә укытучылар ихтияҗына, директор ихтияҗына гына калдырсаң, ул бөтенләй килешектә бетергә мөмкин. Әлбәттә, максатлары күренә инде нинди булганлыгы. Мин үзем менә аспирант чакта мәктәптә эшләгәндә Татарстан тарихын укыта идек. Ул вакытта да яхшы гына, мәсәлән, дәреслекләр бар иде. Бүген көндә мин шуны әйтергә телим, Татарстанда бик яхшы дәреслекләр эшләнелгән һәм берничә варианты бар. Кызганычка каршы алар дәреслек түгел, пособие буларак кына бара. Марат әйткән исемлеккә, федераль исемлеккә кертелмәгән. Әлбәттә, менә
заманында бит егі башланды, мен аның бірінші жетекшісі olarak та хатırlayayım. Республика ері деп біз аны атайдық. Татарша егі да барайды. Соңынан анда әкірінгіне бітірділер әлбәтте. Башлаганда бүтүнөсүн жеңил шейтелер. Соңынан ата-ана, мәсәлән, татар телендә әти, әни теләге белән генә татар телен кертү калды. Менә андый дәрәҗәдә төшерелде. Бер яктан шундый шартлар тудырыла, икенче яктан ата-аналар җилкәсенә дип күпме кеше аны аңлый, күпме кешегә бу кирәк. Һәркем нәтиҗәгә карый, егегә карый. Шулай бит, егеда Татарстан тарихы юк. Теге федераль исемлектә кергән дәреслекләрдә дә татар тарихында юк дәрәҗәсендә. Ну, юк инде дөресен әйткәндә. Һәм борчылырга кирәк монда. Гөлсинә ханым, сезнең гимназиядә хәлләр ничегрәк бу юнәлеш буенча укытыламы бу аларга? Татар халкы тарихы һәм Татарстан тарихы. Татарстан тарихы бездә укытылмый. Марат әфәнде дөрес әйтте. Беренчедән, мин аны әйтмәсем мөмкинлекләре юк дип. Чөнки икенче жаңа стандарт һәм жаңа закон, федераль закон 2012 елда мәктәпләргә бик күп хокуклар бирде. Уку планын һәр мәктәп үзе төзи. Уку планы ике өлештән тора. Беренче өлеш мәҗбүри өлеш, икенче өлеш әти-әниләр белән, укучылар белән сайлый торган сайлый торган өлешкә нитә. Шул сайлый торган өлешкә күп ата-аналар, мин шуңа кушылам, менә ишетелгән фикерләремә рус телен сайлый, математиканы сайлый, физикасын сайлый, татар тарихын гомумән, Татарстан тарихына түгел, тарихны гомумән фән кебек, предмет кебек, уку предметы кебек, Татарстан тарихына түгел, тарихны сайламыйлар. Сез санап киткән предметлар монда БДИ белән бәйле турыда. Әйе, ул иң беренче ЕГЭ белән бәйли. Менә Татарстан тарихын укытырга барбер ничек дип әйтим инде, аның ата-аналарның ризалыгы булырга тиеш. Һәм мәктәп коллективының һәм директорның воля, желание, ихтыяры булырга тиеш. Гомумән мәктәп бит ата-анага аны игълан да итми, ата-ананы белми дә, мәктәп аны үзе сайлап куя. Юк. Ата-ана белән килештермәдә. Уку планнары һәр мәктәп сайтына куела. Менә шул сайтка куелган да, ата-ана сайт алдыннан сайтка куела, уку ел алдыннан һәм любой әти-әни карый ала да и үзенең мәрҗәгатен белмидә анда кирип карап, сайлый ала. Аңлашып китсәк иде механизмы, нәрсә эшләргә кирәк мәктәпләрдә бүген әлеге тарих дәресе игълан ителә ул, аны белергә нишләп, менә әти-әниләр бар, актив әти-әниләр бар. Алар карый ала, мәрҗәгат мәктәпкә итә ала. Икенче нәрсәдән генә әйтәсем килә, менә икенче стандартта, яңа стандартта рөхсәт ителә и историю родного края, и историю татарского народа. Хәтта психология личности, любой фән. Мин менә барбер без башлангыч классларында, икенче, өченче классларда Казани ведение ведем. Без единственная школа в Казани, который ведет Казани ведение. Шуннан да шулай. Менә аңлатып китсәк иде. Менә хәзер ата-аналар әгәр дә безнең тапшыруны караганнан соң теләкләре уянды икән, нишләргә тиеш? Менә пунктлар буенча аңлатып китсәгез иде. Беренчедән ата-аналар, менә бу мәсьәлә белән кызыккан ата-аналар берләшергә тиеш. Чөнки һәрберсе айрым язса да була, әмма алар берләшеп ниндер ата-аналар комитеты эшлиләр икән, аның теге сүзе үтә торган була инде. Шуннан алар рәсми рәвештә директорга я заучка мөрәҗәгать итәләр. Без теләр идек, безнең балаларга, мәсәлән, 1нче класска кергәндәме, яисә 5нче класска күчкәндәме, хәтта 10-11 инде анда проблемалар, анда кертелгә була. Унда да 11дә дә шулай да була. Гади ата-ана каян белергә тиеш, шунда сайтта шундый мөмкинлек бар икән. Алар аны белми дә. Шуңа күрә менә без шундый актив ата-аналар берләшергә тиешләр. Берләшкәч инде. Анда сөйләдек диме, аны күпмәгеннән берничә бертек ата-ана күрде ди. Шуның икесе барып бер мәктәпкә 3800 мәктәпнең берсенә барып язды ди. Аларны бит беләсезме, сез белән шулай ата-аналарны берләштерерсез. Мин сезнең белән ризалаша алмыйм, чөнки менә Кызылтүскә гафу итегез, чөнки менә юк, ата-аналар безнең хәзерге вакытта баланы нәрсә белән ашаталар. Бала нишләп ашамыйча мәктәптән кайтты дип директорга һәр вакыт мөрәҗәгать итәләр. Ә менә уку планы, минем балага нәрсә укытыла, ул ата-аналардан 100
ата-анадан бер генә ата-ана шундый сорау бирә. Гомумән әйтәм бит, ул аны белми дә. Шуңа күрә Белергә безгә тиеш. ата-аналарга ликбез Белдерер кирәк, өчен ликбез җитәкче- уздырырга кирәк. Әллә инде белдерүләр язсаң да ата-аналар кызыксынмый. Менә Кызыксынмый. аны кызыксынырлык итеп җиткерә белү кирәк. Илнур әфәнде. Системалы рәвештә. Ата-аналар Бөтен ниләр, мәктәптә. ул ниндидер бер нәтиҗә бирергә мөмкин, әмма тулы нәтиҗә бирә алмый. Чөнки сәясәтне карарга кирәк. Сәясәт, мәсәлән, ата-ана, менә мин балама булганда санаганда, физика-математик мәктәбе бар, әйме төрле гимназиялар бар. Мәктәпләрдә төрле, ул шуны сайлый инде, Сайлый һәм ала. шул юл белән бара чынлап та. Ә менә татар интеллигенциясы җыелышкан берничә көчле мәктәпләр бар безнең, әйме татар мәктәпләре. Анда бу мәсьәлә куертылса, җитди итеп, аннан соң менә бердәм дәүләт имтиханы янында, бердәм татарча булган дәүләт имтиханы да йыры дип атый идек. Менә аны кире кайтару, аны Татарстан дәүләте безнең яңадан куя ала ул әйберне. Чөнки мәсәлән, безнең республиканың дәүләт теле татар теле, монда Татарстан территориясында әйтик күп кенә университетлар бар. Чит төбәктән дә килә. Монда димәк ки без үзебезнең сәясәтебезне кертә алабыз. Минемчә монда Татарстан җитәкчесе һәм татар интеллигенциясе бу әйбердә активрак эшләсә, чөнки сәясәт менә ул теге безне сәбәпләр арасына керткәннәр үзара тартышырга гына калдырган. Шунында менә бу мөһим булган әйберләр. Сәяси мәсьәлә буларак бу әйберне куярга. Федераль дәрәҗәгә җиткерергә Федераль кирәкме? дәрәҗәгә куярга кирәк. Бар тик безнең республикада хәл ителә торган мәсьәләме бу бүген? Шуннан. Кайбер эшләрен хәл итеп була, менә әйткәнемчә закон кысаларында. Чөнки менә сез әйтәсез, ата-аналарга бөтен нәрсәне калдырып булмый. Бу бит безнең теге караш түгел, бу закон буенча шулай, хәтта конституциядә язылган, безнең балалар өчен җаваплы иң элек ата-ана, дәүләт түгел, республика түгел, ата-ана. Бу законда язылган. Ә инде икенче яктан, әлбәттә, республика үз кысаларында ниндидер адымнар эшли ала. Әлбәттә, монда да ихтыяҗ кирәк республика күләмендә. Мәсәлән, берничә ел элек министрлыкта җыелганда шундый сүзләр әйтелгән иде. Менә шул ук безнең федераль стандартларда анда язылган икән, укытучылар Россия тарихын укытканда җирле тарих буенча мәгълүмат бирергә тиеш. Нишләп без моны мәктәпләрне тикшергәндә моңар игътибар итмибез? Әйдәгез, мәктәпкә бәя биргәндә, укытучыга бәя биргәндә бер пункт кертик. Ул шул җирле тарихны кулланамы, халык тарихын кулланамы укытканда? Шуннан да монда бәлки тикшерү җитмидер. Ә менә дәреслекләр турында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыру. Без бүген мәктәпләрдә ни өчен татар халкы тарихы өйрәтелмәү хакында фикер алышабыз. Чыннан да монда дәреслекләр темасы да бик актуаль әле. Менә дәреслекләр бар дип беләм. Алар инде көйләнгән, бик көчле генә укытулар бар. Тәкъдим итсәгез иде дәреслекләрне. Һәм аннары инде Илнур әфәндегә дә сүз бирербез. Әйе, беренчедән менә беренче сөйләшүнең өлешен бетерергә дип телим. Ата-ана барыбер мәктәпне сайлаганда гариза яза. Гариза язганда нинди фәннәр, нинди уку планыгы сезнең бар, нинди мөмкинлекләр сезнең мәктәпләрегездә бар дип барбыр сөйләшү бара. Шул вакытта да сорау балырга кирәк. Өенә кайсы мәктәп якын шунда илтеп бирә баласы. Юк, Монда мәгълүмат җитмәү турында барган иде. хәзер менә шундый линейканы күрсәтәсем килә. Безнең Татарстанда действительно күп мөмкинлекләр бар и тырышалар. Беренчедән мин олимпиада турында да әйтәсем килә. Татарстан тарих олимпиадасы буенча барбыр Татарстан тарихы ул региональ компонент итеп тарих фәнендә укытыла. Менә под авторским руководством Раиля Фахруддинова и под научной редакцией Петрова, доктор исторических наук, 5-нче һәм 11-нче класска кадәр бу безнең китапларыбыз бар, дәреслекләребез бар. Мәктәпләрдә бар. Менә мин аны мәктәп библиотекасына алам. Бар, әйе. Ләкин шул ук вакытта Укытабыз менә бу ниләр буенча. тагын бер мәсьәлә бар бит әле. Монда Илнур әфәнде тикшерү дә бар бит әле. Хәзерге мәсәлән шул ук Россия критерийлары буенча дип әйтик, тикшерүләре буенча аны укыту һәм дәреслекләргә карата да аерым таләпләр бар дип беләм. Чыннан да шулаймы бу? Программаларны Бездә бит Татарстан Мәгариф министрының ярдәмчесе дәрәҗәсендә һәм надзорның башында кеше бар, бездә надзор бар. Алар тикшерә. Менә мин белгәнем кадәрле анда ул критерийлар юк. Татарстан региональ компонент дип әйтегән, дәйме? Ул ни кадәрле тикшерелә, укытыламы юк? Марат әфәндегә бу сорау Марат әфәнде яхшырак Мен белер аны. әйттем бит, берничә ел элек ул мәсьәләне күтәрелгән иде, һәм инде менә бу Рособнадзор тикшергәндә анда
башка федераль критерийлар белән бер рәттә шул ук федераль стандартларга нигезләнеп, менә бу җирле компонентны дип инде искечә әйтик, аны ничек укытучылар кулланамы, чөнки ул стандартта язылган укучы, менә белгәнемчә әле андый таләпләр кертмәде һәм мәктәпләрне тикшергәндә аңа игътибар итмиләр бугай. Надзор мәктәпләрне тикшергәндә алар эш программаларын карыйлар. Эш программында барбер аның региональ компоненты бар. Менә ул региональ компонент булмый икән, ул невыполнение стандарты килеп чыга. Региональ компонент законнан төшереп калдырылды бит инде. Региональ компонент программа эчендә бар. Программа эчендә калды, материал, региональ материал. Әмма ләкин Укытылу тикшереләме соң ул гамәлдә менә ничек булган? Кем карый аны? Кем тикшерә? Надзорные службы. Укытыламы, юкмы икән? Монда бит инде мәсәлән, аны төшереп тә калдырырга мөмкиннәр, укытмаска да мөмкиннәр. Бу җитди караламы? Укытучы укыткач, эш программасы булгач, мәктәптә булгач ничек укытылмасын инде ул? Мен укытылмаулыгын прокуратура тикшерәдер дип уйлыйм инде мин. Димәк, шул ясылыкка барып тоташа булып чыгамы бу очракта? Юк, инде беләсез, монда теге прокуратурага да шулай калдырырга кирәкми. Монда мин уйлыйм төрле яктан эшләргә кирәк. Астан ихтыяҗ буларга кирәк, ата-аналардан, шулай ук укытучылар үз сүзен әйтергә тиеш. Без беләбез, менә хәзер безнең шул ук олимпиадага әзерлиләр, шундый фидакар укытучылар, бернинди сәгатьләр булмаса да, шуннан безнең республика шулай да үз сүзен әйтергә тиеш. Менә мәсәлән, теге тикшерүдә генә түгел, ә ниндидер мәктәпкә яисә укытучыга бәя биргәндә, ниндидер урыннар таратканда, менә бу эшчәнлек өчен, чөнки бит кайбер укытучылар сәгатьләре булмаса да, алар түгәрәкләрне файдаланалар, музей эшен файдаланалар, класстан тыш эшләрне файдаланалар. Менә бу эшләрне эшләгән укытучыларны күтәрергә кирәк. Аларга ниндидер... Монда тагын шул укытучылар һәм директорларга барып тоташа бит инде. Аларның республика күләмендә аларны пропаганда ясарга кирәк. Марат әфәнде, бит системалар рәвештә дә кертеп була тарихны укытуны. Кызганычка каршы көчләп хәзер рәсми рәвештә кертеп булмый. Муниципалитет бит инде шул ук белем бирүне оештыручыларның берсе булып бара. Берсе мәктәп, берсе ата-ана, берсе муниципалитет. Учредитель булса, муниципалитет. Менә шул тарафтан алар менә инде мәҗбүри рәвештә дә кертә алар. Законнар үзгәрешләр алар бит инде. Уку планын төзү ул мәктәпләрнең компетенциясендә. Әмма бит учредительләр үз тәртипләрен әйтә алар. Учредитель юк. Әтияне бала. Ничек кирми алайса, алай булгач, алай. Менә безнең ата-аналар прокуратурага мөрәҗәгать итәргә бик яраталар. Тик шуны үткәрергә була, бар дип әйтергә була. Менә ничә ата-ананың шуның өчен мин әйтәсем килә, укытучыга ышанырга кирәк. Укытучы үзенең эшен битараф итеп үткәрә икән, аның эш программасы бар икән, аны администрация, күз алдына китерегез мине, эш программасын кабул итә икән, ул аны үткәрә. Менә аның дәреслекләре бар икән. Шул ук директор кеше һәм зауч кеше керә дәресенә. Менә аның дәресенә план буенча Татарстан тарихы сәгатенә кертелгән икән, ул керә, карый, укытыла. Илсия ханым, монда сорау шундырак дип беләм. Нәрсә эшләргә тиешләр һәм ничә ата-ана имза куйырга тиешме? Шул сорамы? Ничә ата-ана гариза язырга тиеш? Әле бит ата-ана килә, мөрәҗәгать итәләр. Менә класста 15 бала икән, менә безнең шундый очрак булды. Без ата-аналар чатында талашып беттек. Бу татар теле буенча булды, тарих буенча да шулай булачак инде. Татарстан тарихын укытырга кирәк обязательно. Бер-ике ата-ана керәдә директорга, аны бурып чыгара. Директор үзе майлап кына артык эш эшләмәс өчен җайлап кына бурып чыгаралар. Аннан соң чатта сүз күтәрелә башласа, бер ата-ана каршы һәм шул бер каршы булган ата аркасында калган 3 ана баласына тарихсыз да кала, телсез дә кала. Шуңа күрә бу системалы рәвештә эшләнергә тиеш. Моны индивидуаль рәвештә генә карарга кирәкме дип әллә бу бөтен җирдә шул ук микән? Бер түгел бу. Барбер ата-аналар мөрәҗәгать итә ала. Мин Илсия ханым белән килешәм. Әле бит ата-ана курка артык нагрузкадан. Все-таки, к сожалению, так. 30 ата-ана риза булса, бер ата-ана риза булмаса, монда башка регионнарда аларга кирәк. Бу безне генә борчый торган мәсьәлә микән, Илнур әфәнде? Әллә башка регионнарның шулай ук үз тарихларын өйрәнү үзенчәлекләре бар микән? Директорга кертергә гариза кирәк. Россиядә бит милли регионнарда күп. Әмма менә мин элек министрлыкта эшләгәндә дә күрә идем, бөтен регионнар җыела, бөтенесе Татарстанга карый, дөресен әйтергә кирәк. Мәсәлән, шул Кавказ регионнары менә Марат күп йөрүделәр. Төрле Россия бит Пиза, Таймслар, ниләргә керә төрле. Анда да мәсәлән милли телдә дә ясатырга мәҗбүр, беркемдә килмәде дип әйтә мәсәлән. Шундук. Ни өчен килмәде? Информация җитми аны, әлбәттә бу сәясәт булган өчен.
махсус эшләтелә. Менә әти-әниләр талашып бетәбез ди. Ул талашып бетәргә тиеш Сәясәт түгел. бит инде Булырга нәрсә тиеш. китерә? Система рәвештә бит ул утыртылырга тиеш. Анда үрнәкләр бар. Мәсәлән, менә хәзер бит инде бөтен яңа эшләнгән программаларны махсус рәсми сайтка куеп баралар. Мин аны күптән түгел караган идем. Анда ялгышмасам Самара эшләгән башлангыч мәктәптән 11-нче сыйныфка кадәр үзләренең төбәк тарихын. Менә димәк, моны эшләп була. Бернинди проблемалар юк. Ихтыяҗ кына кирәк, теләк кирәк. Һәм ата-аналарның беренче чиратта бу язып мөрәҗәгать итүләре дә кирәк. Алар Әлбәттә, системасын белеп бетерми кебек. Менә бу Демәк, ата-ана аралашудан килеп, аңлашыла. Укытучыдан да сорарга тиеш түгел, ул турыдан кирип, мәктәп директорына гариза язырга Мәктәп тиеш, директоры шулаймы? түгел бит уку планын, мәктәп директоры ул ничек дип әйтим, ул гына тизими. Төзи Педагогический шәһәр коллектив. кабул итә әйтик. А? Шәһәр кабул итә бит инде. Шәһәр идарәсе Юк, кабул итә. уку планын мәктәп кабул итә. Бүген менә мәктәпләрдә ничегрәк хәл? Бүген димәк Татарстан һәм татар халкы тарихы ул Россия тарихы кысаларында гомумән өйрәтеләме? Шулай өйрәтелә. Һәм күпме сәгать бирелә әлеге юнәлешкә? Беләсезме, менә уку планы буенча карасак, 5тән 9-нчы класска алып, основная школа дип әйтәбез инде. Тарихка гомумән 2 сәгать бирелә атнасына. Ел буена килеп чыга ул 68 сәгать. Менә шул 68 сәгатьне без бүләбез 3 өлешкә. Бер өлеше аның бөтен дөнья тарихы. Шулай бит инде 24 сәгать манда, 30 сәгатьме. Калганы икенче өлеше аның Россия тарихы диерим инде мин. Үзем тарих укытучысы буларак та мин дә анарга риза түгел, чөнки Россия тарихын 30 сәгать эчендә генә 68 параграфлы китап белән укытып бетереп булмый. Аның күләме, программа күләме зур. Шуның өстенә 10 сәгате кала региональ компонент. Кайбер мәктәпләр 10 сәгатен ел ахырына калдыра. Аерым үтә. Башта бөтен дөнья тарихын, анарысын Россия тарихын, анарысын татар халкы. Юк, вакыты кала, вакыты кала. Хәзер Илсия ханым, мин әйтеп битрим әле. Анарысын инде кайбер мәктәпләр, безнең мәктәптә, ул безнең Россия тарихы эченә керә. Чөнки bir temаны алабыз икән, Емельян Пугачев восстаниесен 18-нче гасырда, менә ул безнең Татарстан территориясында, Поволжьеда ничек үткәнен аны укытучы аерым 1 сәгать укыта. Беләсезме? Россия тарихын калдырып, менә общий нәрсәне представление биреп, анарсын бирә аерым 1 сәгать Емельян Пугачев восстаниесен Поволжьеда. Аның чагылышы татар халкына. Ничек уйлыйсыз, махсус сәяси яктан шулай эшләнә дигән фикер белән килешәсезме сез? Менә карагыз, БДИга һәркем нәтиҗәгә күрә, 10 сәгать дидегез. Ул 10 сәгать Татарстан тарихы БДИда юк, ул сораулар арасында. Шуңа күрә укытучы нәрсә эшли? Әлбәттә Россия тарихын укыта ул анда, журналына инде яза аның күбесе. Ягъни монда татарча БДИны, мәсәлән, канун рәвештә утыртырга кирәк. Рус телен, математика, башка фәннәрне бит сорап утырмыйлар, укыйчаксың, физиканы, математиканы. Монда да нишләп татар тарихы, бигрәк тә Татарстан территориясында. Һәм югары уку йортына кергәндә дә кирәкме ул? Аңламый, менә укытучы аны эшләми дип нишләп Юк, эшләми түгел, шундый мәсьәлә. Мин сезгә сорау бирәм. Күпме, менә 11-нче класс балалары, күпме бала солид тарих фәнен йыгыга. 3 кеше, 2 кеше, 1 кеше, 1 выпусктан. Ул не только Татарстан тарих, бүтән балалар миңа тарих кирәкми дип, гомумән 10-11 класста тарихында укымый. Химияны сайламаса, химиясын да укымый. Менә БДИ дигән кергән нәрсә, ул гомумән бөтен БДИга бәйләсәк, монда калган бөтен фәннәрне алып атсак та була дигән сүз. Дигән фикергә киләбез. Ләкин безнең вакыт әллә ни күп калмады. Марат әфәнде, мәктәпләрдә татар халкы тарихын өйрәнүдә менә сезнең нәрсә таян нуктасы барга тиеш? Таян нуктасы бер генә булмаска тиеш, чөнки бер генә булса, ул җимерелсә, димәк, бөтен система җимерелә дигән. Берничә таян нуктасы. Ата-аналар беренчесе, икенче укытучылар, өченчесе безнең уку азбаплары, менә без хәзер укытучыларга әзерлибез инде һәрбер дәрескә аерым дәрес карталары. Анда бер нәрсә уйларга да кирәк, теманы аласың да, шул тема буенча аерым дәрес уздырасың. Димәк, инде ниндидер өстәмә материал эзләргә кирәкми. Шулай ук инде дәүләт
сәясәте дә буларга тиеш. Әгәр дә безнең стандартта язылган икән, бала белергә тиеш дигән, без аны чын мәгънәдә ул белемне балага бирергә тиеш. Дигән ниндидер укытучының ниенә генә калмаска инде, бу рәсми буларга тиеш. Менә төрле яктан берләшеп без бу проблеманы гына хәл итә алабыз. Шуннан да милләт һәм телне саклап калуда, әлбәттә, аның тарихын да онытмаска кирәк. Тарихны онытмау, әлбәттә, мәктәптән башлана. Исәнлектә күрешергә язсын.